И татарым, телең бетә, сочдәгә соң киттеңме? Ятлар сиңа аяк сөртә, горурлыгың беттеме? Азат халык идең бит син, булгарың исән чакта. Баш иеп кирде тирмәңә, дошманнар килгән чакта. Бүген соңгы өметебез, телебезне кисәләр. Юк, гаепле читләр түгел, үзебез бит исәрләр. Туган телдә укымагач, татар булырмы бала? Ата-баба йолалары онытыла, югала. Ку йокыңны, уян татар, телеңне тапты ятлар. Башың иеп хаман торсаң, рухыңны кемнәр саклар? Татарны кемнәр яклар?